Ayдар Галимов. B. Ayдар Галимов. C. Ayдар Галимов. Hem D. Ayдар Галимов. Elbette Ayдар Галимов. Popüler yarışımız Ayдар Галимов dostlar. Qarşı olunuz. Kelganimiz, nidip yaşayırız ikenbiz, Көңілләріне кемнәр юатыр. Bu dünyaya biz kelganimiz, nidip yaşayırız ikenbiz, Көңілләріне кемнәр юатыр. Назлы курсак мәхәббәткә, bir жылы сөз җитә йөрәккә, эй туганнар шулай аңлашыйк. Назлы курсак мәхәббәткә, bir жылы сөз җитә йөрәккә, эй туганнар шулай аңлашыйк. Dünyada biz kerakmiz, bir-birimizga kerakmiz, inga qo'ya turganlar. Bu dünyada biz kerakmiz, bir-birimizga kerakmiz, inga qo'ya turganlar. Tog' toshlarni jimirib, yurakda buzar tirlik, bir jala so'z tuğanlar. Tağ taşlarını jimerirlik, yürekte bızır tirlik, bir jala söz jite tuğanlar. Bir-birimizni yaratışıp, bizleri taratışıp, biz ışanıp dünya kurganlar. Bir-birimizni yaratışıp, demli sözleri taratışıp, biz ışanıp dünya kurganlar. Aralarını yakınaytıp, dünyamızı maturaytıp, süynüp yaşaygan tuğanlar. Aralarını yakınaytıp, dünyamızı maturaytıp, süynüp yaşaygan tuğanlar. Aralarını yakınaytıp, dünyamızı maturaytıp, süynüp yaşaygan tuğanlar. Bir jala söz aytib tuğanlar, mene şulay yaşik tuğanlar. Ayдар Галимов. Менә шулай яшик туганнар. Менә шулай яшәргә тырышыйк туганнар. Гөлфия Салихова жырында әйтелгәнчә, шу сүзләргә өстәп нәрсә әйтә мин туганнар. Без барыбыз да туганнар, чөнки безне туган тел берләштерә. Һәркемгә үз туган теле якын, ул бик кадерле балачактан һәм гомер буе. Шуңа да бу телекомпанияның исеме дә үзенә җәлеп итеп тартып тора. Беренче юбилей һәм шушы юбилейны, беренче юбилей 5 ел, әле беренчесе бергә үткәрәбез. Киләчәктә бик күп башка юбилейлар булсын. Һәм аларын да бергә үткәрергә язсын. Алдагы Флора Шарипова һәм Гүзәлия язган җырда җырланганча,
Язган язмышыбыз дип атала ул. Язган язмышыбыз Ходай Тәгалә тарафыннан ничектер матур итеп, мәгънәле итеп язылсын иде. Һәм бергә язырга язсын. Шулай ук шушы язмышны бергәләп. Dünyalarının sihri kıllarından iki yürek birge beylenler. Şundan sihri kıylar dolkanından dünya ışmaklarga eylenler. Yazdan yazmışыбыз, kılgan yalgışыбыз, utta yanıp kıyıp süyürler. Şatlık şişmesi de, bәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Язган язмышыбыз, кылган ялгышыбыз, утта янып көйеп сөюләр. Шатлык шишмәсе дә, бәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Yalgızlıkta kaldırmasın Huday, yardım etsin yalgız yarlarga. İki yürek birge bolsa gına, tılsınlar o'tda janlarga. Yazgan yazmışыбыз, kılgan yalgışыбыз, o'tda yanıp kuyib süyürler. Şatlık şişmesi de, bәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Dünyalarının sihri kıllarından Gürüledir ömür yılları. Sen yanımda bolsan eğer irkem, jırlap öter turmuş yolları. Yazgan yazmışыбыз, kılgan yalgışыбız, utta yanıp kıyıp süyürler. Şatlık şişmesi de, bәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Язган язмышыбыз, кылган ялгышыбыз, утта янып күйеп сөюләр. Шатлык шишмәсе дә, бәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Шатлык шишмәсе дә, бәхет таулары да, шушы сөюләрдән өйелләр. Шушы сөюләрдән өйелләр. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимов. Һәм әлбәттә Айдар Ганиулы махсус диплом 5 еллыкның иң популяр башкаручысы номинациясендә җиңүче дип табылды, дуслар. 5 еллыкның иң популяр җырчысы Айдар Галимов. Туган тел телеканалы тарафыннан. Рәхмәт.